Роскошную, сногсшибательную, юную и невыразимо великолепную нашу дочку Эльвиру мы спешим сегодня поздравить с лучшим днем рождения – 35-летием. Пишут нам от имени всех родных и близких ваши родители – папа Рамиль и мама Зифа. Тот далекий 1987 год подарил нам самое дорогое на свете. Это нашу чудесную, долгожданную и любимую дочь. День за днем, час за часом росла наша малышка, как в сказке. И вот уже за плечами сад, школа, университет. Все как будто вчера. А сегодня наша чадо уже сама является хранительницей своего семейного очага. Любимая жена для нашего прекрасного зятя Радика и удивительно любящая мать для нашей любимой внучки Софиночки. С днем рождения, наша дорогая! И пусть нам редко удается говорить о главном, но мы знаем, что ты лучшая. И мы счастливы, что ты у нас есть. Знай, мы твоя поддержка. В этот особенный день мы хотим пожелать тебе сотни, тысячи километров в поисках новых эмоций и ощущений. Оставайся всегда такой смелой и веселой, открытой и доброй. Пусть у тебя все получается как надо. Пусть ни один день не обходится без улыбки и радости. Мы желаем тебе, наша хорошая, всегда быть на высоте, и мы не о каблуках. Верь в себя, мечтай, вдохновляйся, действуй и радуйся жизни. Ты моя любимая, самая добрая, самая милая, самая красивая и самая лучшая девочка на свете, продолжает это письмо ваша мама. Мы с тобой очень похожи, пусть не внешне, но душами. И я хочу видеть тебя всегда счастливой, улыбающейся и любимой, потому что твое душевное состояние, как в зеркале, отражается в моем сердце. Я каждый день благодарю Аллаха за то, что Он подарил мне тебя. Пускай у тебя все будет хорошо, а со всем остальным мы вместе справимся. С юбилеем, дочка! Безнең тәүге шатлыгыбыз, нихамәти иткән алтын алмабыз, кызыбыз. Шул кадәр бүген безнең күңелләр дулкынланып, бәхет хисендә йөзә. Бу синең бәйрәм генә түгел, безнеке дә. Елак кызыбыздан җитди хатын-кызга әйләндең. Бәйрәмең хөрмәтенә ихластан кырыштай саулык, гаилә бәхете, пар канатың белән мәхәббәттә, татулыкта яшәргә Ходай насыйп итсен. Туганнарга, күршеләргә, дусларга мәрхәмәтле, игелекле син. Алдагы көннәреңдә шулай матурлыкта, мәхәббәттә, муллыкта, матур бәйрәм булып яшәргә насыйп итсен. Кызыбыз, син безнең олы таянычыбыз, ышанычыбыз. Син үзеңнең төпле акыллы булуың белән барыбызны да шатландырып яшисең. Тырышлыгың көндәлек көнкүрешеңдә дә күренә. Кечкенәдән үк син барысына да өйрәнергә тырыштың. Шуңа күрә бар өйрәнгән эшең үзеңә дип без бала чагыңнан моны хупладык. Акыллыбыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә яшәвең өчен рәхмәт сиңа. Картлык көнебезнең якты өмете булып алда да гомер ит. Без сине бик яратабыз, бала. Эльвирочкам, алтын алмам, нәселемнең дәвамы. Балдан да татлырак ул бу дөньяда зат бармы? Улыгаеп киләсең син, 35 тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Ата-ана догасында йөри һәр чак сакланып. Без дә яшиек ул алда синең өчен шатланып. Тормышларың тулы, шөкер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Радик белән сөйлешеп, яшәгез бергә-бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен балам сиңа гомергә. Татлы кызың, күз алмагыз, гел шатландырсын сезне. Шөкер, бәхетле итә алдың, балакаем син безне. Эльвира, чын күңелдән җылы теләкләргә кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Яшелчәем яшелеге өсти, дәрт бирә йөрәгемә. Баллар белән шәйләре эчсә,
сыймый күкрәгемә, сөю сүзләре артыра, яшел шәйләрнең тәмен, икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен. Сөю сүзләре артыра, яшел шәйләрнең тәмен, икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен. Мәтрүшкәләр салыган чәем, тәмле икәүләп эчкәч, хуш исләрендә иркәли, назлы сүзләргә күчкәч, сөю сүзләре артыра, яшел шәйләрнең тәмен, икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен. Сөю сүзләре артыра, яшел шәйләрнең тәмен, икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен. Шәй янында сүзе дә тәмле, сөйгәннәр сүз куеша, мәхәббәттә кайнарлана, ялгызларда парлаша. Сөю сүзләре артыра, яшел шәйләрнең тәмен, икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен. Сөю сүзләре артыра, яшел шәйләрнең тәмен, икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен. Икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең икәүләп эчкәч тоямын, яшьлек иленең ямен.